Датчик тепла, это температура обратная. Вот сколько уходит калорий в час. Вот это все записываем. Каждый час уже снова. Да, вот. Тут расход. Вот здесь показания, какие насосы работают. Подача, обратное давление и по трубам. Үзәк котельныйда бер туктаусыз насослар, казаннар гөжләп утыра. Оператор Ринат Нургалиев сәгать сайын һәрбер датчик күрсәткечен, һәрбер җиһаз торышын тикшереп кенә тора. Башкача мөмкин дә түгел. Үзәк котельный торак йортларның, оешмалар, биналарын барлыгы 210 объектны җылылык белән тәэмин итүче мөһим предприятие, дип белдерде котельный мастеры Марат Миңнеханов. Бер шиксез торак коммуналь хуҗалыкның өзлексез эшләве район халкы өчен мөһим роль уйный. 15 март көнне әлеге тармак эшчәннәре үзләренең һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Безнең районда торак коммуналь хезмәт 1935 елда район формалашу белән бергә барлыкка килә. Бүгенге көндә халыкны заманча уңайлыклар белән тәэмин итү бурычын берничә предприятие үти. Югары Яркәй һәм Түбән Яркәй авылларын чиста су белән Водолей җәмгыяте уңганнары тәэмин итә. Күп фатирлы йортларны хезмәтләндерү Илеш жилсервис коллективына йөкләтелгән. Аграил предприятиесе территорияны төзекләндерүдә зур өлеш кертә. Уен җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьтә бүгенге көндә 38 кеше хезмәтен куя. Алар һәммәсе дә яркәйлеләрнең өйләрендә һәм эш урыннарында, балалар бакчаларында, мәктәпләрдә җылы булсын дип зур җаваплылык белән тәүлек әйләнәсенә сакта тора диярлек. Район авылларында бик мөһим эшләрне башкарырга ярдәм итүче автогидроподъемник гаражга ремонтка кайтып төшкән. Аны инде тәҗрибәле водитель Әүхәт Гыйлметдинов хезмәтләндерә. Сәгатьләргә мин йөрим инде. Сәгатьләрдә нәрсә эшләйсез? Анда фонарьлар аралаштырабыз. Клуб төбәсендә җимерелсә, шифр чыгышса, аны ямайлар. Кайсының утызылган, кайсының не санда барсы да бар инде. Мен районга берәү идем, нәм эшләсәң инде. Йөрисең инде. Районга берәү булып сезгә бик авыр түгелме? Ничек авыр? Түгел. Җитәсезме? Җитмәй. Шушы кыйхатада теплица оештырылган. Бүгенге көндә җәйге мизгелгә кызу әзерлек бара. Биредә хезмәт салучы кызлар тырышлыгы белән озакламый район үзәгенең урамнары шау чәчәккә күмеләчәк. Кирәкле яркәйгә матур чәчкәләр, петуниялар дип шутлана инде, петуниялар, львиный зефлар, вербеналар, астралар, иң самый распространенный культураларны үстерергә тырышабыз матур итеп. Әлеге көндә 68 меңләп утырттык. Аның 50 меңе петуния, әле алдагы көннәрдә тагы 40 меңләп утыртасы көтелә, бархытсылар, соңра каттасы чәчкәләр көтелә. Мастер Сабирҗан Бектимиров кул астында 5 егет эшли. Аларның карамагында бүгенге көндә 23 километрга якын озынлыктагы җылылык шелтәре. Biz хезмәтләндерәбез 22-61 километр теплотрассаны. Шуны җәй көне сезон башланыр алдыннан бар затвишкаларында ремонтлап чыгабыз. Кышкылыкка әзерлек өчен инде. Һәм олама участокларны алмаштырабыз. Былтыр менә безнең участок кына шушы эштән, үзебезнең эштән башка 6 миллионлык эш башкарганбыз. Теплотрассалар алмаштырдык һәм Бишкорай авылында су керттек. Җегетләребез молодец, барда әйбәт эшләй. Эшчәннәр Җылылык шелтәрен хезмәтләндерүдән, ремонт эшләреннән буш вакытта бригада башка файдалы хезмәтләр башкарып та өлгерә. Бүгенге көндә егетләр чүп майданчыклары өчен навеслар эшли. Яктылыкка, җылылыкка, чисталыкка һәммәбез күптән күнеккән. Ә бит заманның уңайлы шартларына кинәнеп яшәү коммуналь хуҗалык хезмәткәрләреннән башка һич тә мөмкин түгел. Шуның өчен дә тырыш, үзлексез хезмәт кешесенә рәхмәтле булырга тиешбез. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.